Активист бар бит, Альмира апагыз эми. Ул нәрсә дип әйтәдер? Самый умный народ, эми пародиясымен дейм. Татар, мы никогда сексом не занимались. Мой народ, самый умный народ, они никогда сексом не занимались. Рабит Батулла нәрсә дип җавап биргән? Әйдәме? Беләсеңме? Юк. Әйткән, 7 миллион татар, 8 миллион татар 8 каян миллион килгән? якын. Әйе. Каян килгән? Бәлкем споры споралар. Как раз Альмира апагыз шулай дип әйтте дә инде. Әйе. Бу инде таштырып Бәлкем әйткән. татарларның башка ысулы бардыр, ничектер теге. Йо, татарлар Һәм опять же мин аша. Чок азылык дигәнне Telegram канал ул аны дәбиф ясады. Они никогда сексом не занимались. Белән җәмәгать, шуның белән секс темасы ябык. Менә күрдеңме? Безнең секс шунда бик Бездә кыска дәвам булды итә алмыйбыз. Юк. Менә- Уялу хисе бар. Юк, әгәр каян ул? без ул теманы япсак, ул каяндыр бәреп чыгарга тиеш. Башка җирдән. Менә безгә монда әйтеп торалар, штаннан бәреп чыгарга тиеш. Килешәбез, Каяндыр әйе. барып чыгарга. Менә миңа кызык. Ул кирәкме безнең теге әйтик, яшьләрен дип әйтик инде. Яра 18+ яшьләрне тәрбияләү. Менә карагыз әле. Әлбәттә. Мәсәлән, мин татар гимназиясе укыганда безгә аерым фәнне хәзер әйтәм 6-7 сыйныфта кертә башладылар. Ул да булса гигиена полов дигән. Кызлар аерым, без аерым әйе. Менә анда аның турында сөйлиләр менә. Кызларны Ничек Ирату укытучы укыта әле. Егетләрне Башта аңлаталар менә. Мәсәлән, җинси органнар турында инде ничек менә Малышева кебек инде. Водолазка җигет бармы? шундыйрак дип йөр, чыннан да кызы ди безнең. Нәрсә Без каян йөридек аңа. икәнен аңлаталар инде. Соңыннан, менә баланың ничек барлыкка килүе, Ага. кайдан ул чыга, аның сыйкчасы, нәрсәсе һәм Зиготасы. башкасы һәм 9 айдан соң Барлыкка килдең Фәрит сине Сейн. 9 айдан соң сине мәсәлән әкәбестә табалар сине. Килдә менә шулай. Барыбер шуңа килеп кайта. Сез үзегез менә нинди сездә нинди реакция була иде? Сез тыңлап тора идегез. Без аны беләбез инде. Юк, без менә шулай дип утырады. Чыннан да менә безгә кызык юк. Кем булса да безгә моны аңлатырга җыенды дип. Әлбәттә. Ул кызык. Иде әти ниләр аңлатмайды. Без Идә аерым ул вакытта Speed Info дигән журнал чыгарды. Кичәгенә каралта Декамерон бар иде, Speed Info бар иде. Декамерон ул Работница бар иде. Каралайм шунда. Чибай. Зәңгәрлек коралы. Син яхшырак беләсең. Ничә фотографиялар? Берсен Синең дә мозольларың. Бу ничәнче елларда? Мен әйтәм 99, 97ләр, 98ләр, 96лар. Бу 2004ләргә хәтле барды. Дизайн үзгәрде. Ул вакытта аклы кара чыбы иде. Уртак түшәк, дөрестән дә беренче шундый теге адым ясаучылар. Журнал менә. Юк, ул Акчарларның яңа бер сәхифәсе бар. Сәхифәсе. Кайчан килеп Аны вакыттан шулай мәрхүм Габдрахим алып барадыр әйме. әйе. Нәрсә турында да бар иде. Менә анда үзең аңлыйсың, уртак түшәк белән. Аңлыйм. Уртак түшәк. Әйе, анда нәрсәләр генә язмыйлар иде. Юк, иң мөһиме ул гәҗитнең рейтингы зур иде. Халык Әбиләр ярат. Юк. Уртак түшәк Әйе, каянда. менә карагыз әле, менә дөрес әйтә без. Менә беләсезме, аның рейтингы зур яйме. Ләкин аны әбиләр алсалар да, безнең әбиләр барыбер сүгәри. Нәрсә турында сөйлисез? Безнең татарга хас булган әйбер хәзер дә шулай сүгәләр. Сез нәрсә турында сөйлисез? Китегез, уятсызлар. Беләсеңме, бездә менә әйтәм бит, безнең халыкта аның турында сөйләргә ярамый. Кеше алдында Җырга ярамый. Әйе, менә ничектер Яктыртырга ярамый дигән әйбер бар. Менә шулай. Яктыртырга ярамый. Әйе, менә мин тагын уйлыйм. Менә бар бит инде сексуальность дигән әйбер, әйме? Ничек өйрәнергә? Сексуальлек. Әйе, ничек аны димәк ничеген тәрбияләргәме? Мәсәлән, кемдер белми, яшь егет аның яна, менә ул тели, ул аны аңламый, ничек үзенең мәхәббәтен аңлатырга. Бу мәхәббәт тирәсендә. Солидол, пакет. Менә кая барасың? Солидол нәрсә ул? Ахырына. Солидол? Мин белмим. Авыл баласымысың син? Аңладым. Ну ярар. Майнатырга кирәк. Ул блайдасың да, Смазочный материал. Шурус. кешегә блайтасың да, и ул егыла да. Андый, вот ансы... Ансы минем метод. Альмира апа бәлки тел төбендә аның мондайрак, ягъни секс белән шөгыльләнмәгәннәр, безнекеләр мәхәббәт белән шөгыльләнгәннәр дип әйтмәкче булгандыр. Никогда секс, мәхәббәт булды, любовь. Любовь. Дөрес әйтә. Любовью занимается бит. Мәхәббәт белән шөгыльләнү. Ул теге секс дигәндә ниндидер хайвани бер нинди шундый
Төшенчә дисең. нидер физик хәрәкәтләр белән Ярый, мәхәббәт белән шөгыльләнү үзеннән уже фигыль битендә шөгыльләнү. Аңлыйсыңмы? Юк, инде монда ниндидер күңел белән Әйе. берләшүе, Хисләнеп. Нидер бәйлелек бар, бәйлелек. Әйе. Ул теге Бер-береңдә иреп китү. Физиология гына түгел, анда син әле күңелеңә дә өстисең. Аны нәрсәсе, секста да бит инде анда син ярар, беренче ел син нәрсәдер кызык, син өйрәнәсең, син теге экспериментлар. Алдан, арттан, анда, монда. Аннан соң сине ул бит теге ничек әйтергә? Туйдыра. Юк инде, сине теге азарт бетеп китә бераз. Теге уңайлы булсын, теге бу ел уже подъездда түгел. Суңгамлысын бераз гына. Соңыннан башлана күңел Юк, беләсең. үземнең тәҗрибәне сөйлим дип Соңыннан уйламам. гына күңелгә эзли башлыйсың. Минем дустым бар. Бер дустым бар, бу теманы белә торган. Юк, Тукайдан соң бу икенче цитата, конечно, Тукайдан. Ничек сезгә шәй? Шей, искиткеч мин генә эчтем бугай. Мин дә шәй. Секс турында Гади судан түгел шәйен, мәхәббәт чишмәсен. Мәтрүшкә шәйдә секс өчен татарлар өчен шулай бит. Ул секс. Нишләп алай? Менә бар бит бетнек дигәне. Аны ярамый. Анса Нишәтерәм? анса сексдан Потенцияга йогынты ясый мен. Әйе, ул Нәрсә ул? артык тынычландыра. Нәрсә ул? Битник. битнек. Ничек кызыксындай? Нәрсә? Әйе. Зверобой. Ах, Зверобой. Битник зверобоймысың ул? Юк, зверобой, онса аерым. Зверобой мәтрүшкә. Татарча белмим Мин беләсеңме нинди теманы кузгалтмакчы идем. Менә секс дигәннән без теге булай ачык аның турында сөйләшмибез бит, бит. Гел һәр вакыт менә кеше арасында татарларда дип әйтеген. Ләкин менә безнең кайсы гына фразеологизмнарны алсак та, әйе. татар телендә, алар бөтенесе шуның белән бәйле. Әйе. Бөтенесе шуның белән. Әйтемнәр, Юк, шул инде фразеологизм шул. Әйе, мәсәлән, Сүгенү сүзләре. Сүгенү сүзләре, анда бит инде татар әтисе генә әйтергә. Бу бәлки татарга гына хас бер түгелдер. Бу бөтен халыкта да бар тигез. бәлкем тәрҗемәгә әйтелгәндер. Сүгенгәндә Татарларга тәрҗемә тәрҗемә итеп. шундай булган исем. Бер сыгыштым, йокладым, тагын уяндым бу кичә. Мин сыгыштан җилле давыллар кубардым бу кичә. Майланып беткән минем иренем киршән берлән. Туз ялаучы сыер төсле үптем, яландым бу кичә. Мин мөселман өскә чыктым, аска калды кафирә. Ичмасам, динем өчен чынлап үч алдым бу кичә. Искә төште 8 оҗмахның ифәк миндәрләре. Икуклым берлән имчәккә таяндым бу кичә. Тартып үздем, җиз тәре таккан икән ул муенына. Дин юлында каһарманнардан саналдым бу кичә. Ары бара, бире килә, бер керә дә бер чыга. Ул кызыл фәсле малайга таңмар калдым бу кичә. Бу кичәдә шундый сыңар имчәгемне саудылар. Кич белән кайткан сыер күк таландым бу кичә. Сорасагыз бер-бер сөйләргә барча төн әхле берлә. Бер-бер артлы 12 тапкыр куялдым бу кичә. Шыңгыз әүләде, булып да бездә гайрәт булмасын. Мин бу сүзнең раслыгына тамга салдым бу кичә. Мин аңладым. Беренче татар вот понтлар шәчүчесе ул Тукай булган. Әйе. 12 күп бит инде ул. Бигрәк. Юк, Сәгатькә бер булса 12 сәгать буе бер туктаусыз. ну Тукай бит 27-гә хәтлегенә яшәгән ул вакытта гомумән кеше организмы Кеше бар я. кеше булган. Кеше Каләм булган. кеше генә түгел. Һәм бит ул 27 яшендә түгел, 20 Ну, бер булгандыр. Әйе, 20-дер. Кич ул 8 сәгать. Димәк, 8 сәгатьне 12-гә бүлсәк ничә була? Монда ярты сәгать. Туры килә. Ярты сәгать сайын. Әйбәт. Сәгать сайын рәхәтләнә. Юк, мин мәктәптә әдәбият дәресенә йөргәндә мин уйламаны без теге Габдулла Тукайның секса турында сөйләшербез дип. Гомумән. Юк, мин уйлаганым алар теге буш вакыт языйм әле. Беләсезме, егетләр, Андый ниләр күп бит. Бу чынлап та, Бу чынлап та шулай. Шулай. Бу чынлап та шулай. безгә Мин аны таптым. Бу Өйрәтмиләр. Җәмәгать Юк, әгәр дә мәктәптә шул шигырьләрне безгә укытканса, мин бөтенләй башка кеше булган булар идем. Юк, бәлки, ну, соңгы классларда. Кырагызлар. 18 яшьтән соң кирәк инде. Бу бит 18 плюс. Әйе. Хотя бы университетта укытырга. Анысы бар, архивта бар, алашчыннан да бар. Мен аңламам, нинди малай турында сүз бар да. Бу инде бу малай турында. Кызыл башлы малай турында дейм. Полицейский. Полицейский. Юк, мин тәкъдим итәм менә бу шигырьдә менә ул бит инде татар Һәрбер татар кешесе белергә тиеш мондый шигырьне. Беренчедән, икенчедән менә тупларга кирәк бер җыентык чыгарга һәм аларны теге җинси тәрбияләү дәресләренә кертергә. 2002 елда Фәнзаман Баттал деген язучыны беләсезме сез? Язучы прозаик, сатирик, юморист дилайма. Без аны белән дуслар идек вакытында, хәзер инде бакыйлыкка күчте. Ул мине үзенә чакыртып, архивтан Иделпресс, ул вакытта Иделпресс архивтан Тукайның шигырьләрен алып кайтты. Менә укыды. Укыдым.
Мен айтам қоямын да бүтінісі де нормально жазылған. Мына қазір алдағы харифлерін не тұташтыр дейді. Мұнда біріншісі Q, кетем, екінші жолда U, T, Q, B, T, B. Сен айттың аны. Мен тілім бүті жазды, мен айтам, шыннан да шын. Мына шындай тоқайды енді ол дейді. Бізге тоқайны башқаша тәқдим еткенлер бұл. Жоқ, біз тиги шағир деп ол китапларға yazған, шиғырлар yazған деп ойлаймыз да, ғөммен ол бетінде кіші болған. Әлбәттә. Біз ник тиги кішіге хос болған бүтін сифатлар оңа бәлки ят болырға тиішмін. Килешән син. Есениннің андай шиғырларын бір күнде оқыдым. Ол хулиган иде, вообще. Рахатландым оқып. Бұл бетінде ғөммен Есенин мәктеплерде оқытылмай андай Есенин. Аның менә Есениннің андай яғы бар. Андай яғы бар, һәм аны күп кеше белә. Нишләп Тукайның андай яғы булмаска? Беләсең, минемчә, бу безнең татар халкында, безнең мәдәниятебездә Яшерелә торган әйбер. Яшерелә торган әйбер. Без аны нигәдер біз аны Оялабыз мисал. Уялабыздыр бәлки. Мәсәлән, сине кайдан таптылар? Менә сине көнбагыштан таптылардыр, әйме? Шулай итәргә тиешме без әйе? Кәбестәдән. Сине кәбестәдән. Кишер. Кишер, минең бәрәңге базыннан. Ну беләсең, ул шуны менә шулай күркәләр. Безгә кишер күбрәк тоқ. Җирдән тартып алдылар дисең. Аны инде бер-ике чакта бүтәнчә әйтәсендер инде аны әйтергә кирәкми. Но менә без инде хәзер зур кешеләр әйме? Менә безнең мен барыбер сизәм, безнең Бигүләр зур кешеләр әйбез. ну хәзер барыбер әзрәк кенә үскән кешеләр. Тормыш үзгәрә. Бизнес ачкан әйбез шундый. Өлкәннәр ди, әйме, өлкән. Юк, ул чынлап та юк ул безнең мәдәнияттә. Менә мин теге җырчы буларак әйтә алам. Ул безнең бар, ләкин ул шундый әз һәм әз генә. Юк, яшерелгән ул безнең нигәдер нигә чыкмый ул безнең теге үскә чыкмый, эфирга чыкмый. Кайдыр мәсәлән шул теге халык җырларында бар бит инде, ул бит үзенә күрә уйнау, теге син миңа кулыңны бирерсең, мин сиңа аны барыбыз, йөрербез болыннарда, ә бит нишләгәннәрен без аларны аңлыйбыз. Болыннарда, урман арасында. Хәзерге заман җырларында бар, менә мәсәлән, Аиш дигән җырчы. Хәзерге заман җырлар. Хәзерге заман бит инде. Ярар. Дөрес әйтә. Заманча җырлар. Әйе, бар иде шундый җыр. Бирмим мин сиңа. Бар иде. Юк, аны менә бурычка турында түгел бит инде ул. Юк, аны менә безгә дә менә безнең колакны да ул кисә. Biz теге үзебезне заманча яшьләр дип әйтсәк тә, барыбер ул безнең колакны кисә бит, менә татар телендә шундый ярак җырлар бар, яңгыраса. Biz аны кабул итә Хәтта алмыйбыз. менә бу Тукайның шигырендә укыдык, без ничектер менә Метафоралар. Әзрәк күнегелмәгән, әйме? Ә менә мәсәлән шул рус эстрадасында бик күп бит инде андай әйберләр анда теге сук әйтеп там тегеләй була. Анда бит инде бәлки моның ни булырга тиеш теге урысча әйтмешә культурасы булырга тиеш. Менә ул әйберне дә әйтәбелү, сөйли. Мәдәният шундый, менә аны бит. Менә монда Тукай бит, ул аны шулай матур итеп язган. Син аны теге пошло түгел, теге совсем теге диясе килми. Ул аны ничектер матур итеп майлап теге тузларын шәккә белән. Әйе. Хәзер бер генә сорау. Менә сез миңа әйтегез, безнең татар эстрадасында сексуаль җырчылар бармы? Именно Бөек татар крашлары. Бөек татар крашлары. Бәлки хәзер. Мәсәлән, мин 2006 елдан бирле Барсменде эшләдем, әйме? Анда хатын кызлар өчен краш булып тоелган Син тәүбәгә килдеңме? Әйе. Алар арасында андай диджей Радиги. Аха. иде. Хәзер дә шулай. Юк, хәзер дә шундый. Ул бер дә үзгәрмәде. Мин хәтерлим, үзебез дә тыңлап йөри идек, һәм аның артыннан менә шуңа күп Йөзләгән, дистәләгән кызлар. Күптән түгел, бер ел элек аның концертын алып барган идем. Мин уйланым, һәр кызлар килделәр, менә шул кызлар кем аны менә 20 ел элек тыңлаган? 20 ел элек. Хәзер аларга 40. Ул апайлар име Сөйлә. искиткеч, алар һаман аның белән алар өчен краш. Әйе. Ул алар өчен Стас Михайлов. Яшьләр. Алар ул вакытта аларга 20 яшь, әйме? 20 булса хәзер 40. Хәзер алар милга әйләнделәр битенче. Һәммәсе дә. Безнең яраткан категория. Бәлки мода үзгәрәдер менә бу ниләр теге йөзләргә, мәсәлән, элек мондый булган егетләр модада. Стандарт исем нидә булса. Әйе, хәзер бәлки сакаллы егетләр модада. Вилли артыннан шулай кемдер күзәтә. Юк, матур егетләр булса инде нормаль матур егетләр. Мәсәлән, хәзер менә крашлар арасында Марат Ярулин бар бит инде. Марат Ярулин. Крем алар Анда краш. Тагын кемнәр бар анда? Ришат Хатын крем яшен инде алар хатын бар бит инде. Кемдер 2x басты бу. Таларга ярап мәсәлән. Тагын кемнәр бар? Фирус кагын бер кызына кирмәде алганда. Әнвәр Нургалиев. Әнвәр абый. Әйе, ул бит менә. Бүтән рекордларның бере. Ул бит Стас Михайлов. Аның үзенең бер фокус группасы бар. Анда алар рәтенә кемнәр керә?
40 яшьтан алды. Акчалы кешеләр, Акчалы, акчалылар, әйе. акчалы апалар. Булар инде бераз гына башка категория. Алар концертларга Бармакларын алай куйма. 1200 акча төлеп. Ну, мында білесіз, мында бит әлі тағын шунысы бар. сөйле. Қайтып бітірем. Мында шунысы бар. Қой бір артист шынап та ойнай біле. Ол бәлки yüzге әлі нәрсе түгіл, ләкин аның ішінде недер бір уты бар. Білесің Сенен бір илгәре Әйе. Сакалы сабый. Әйе. Мына ішінде аның какой-то бір не бар. Һәм ул сине Сөйкемле Дәрте. әйе, сөйкемле сөйге, менә ул сине уйната. Әйдә уйнап алабыз. Mesela Илнат бит инде шулай. Кети уйнап. Кети уйната. Әйе. Үзең турында сөйләп отырма. Yok, мен өзім тұрымда, мен қазір тыңлаушы боларақ сізге айтасым келемін. Илнат турында сөйтесің. Илнат мәселен, әйе. Мен турында сөйлә, иә. Илең турында. Әйе. Карале, менә илгәре дидегез, илгәре ничек кирдегез монда? Бар. Илгәре инде ничә ел инде ул безнең арада. Илгәре инде ул үзе ничектер килеп чыга, аны кертергә кирәк. Вообще. Хәтта теге плейлистта просто карасың Илгәре инде ярар. Юк, менә нистер концерт Менә ул ул- барасың, ул программада юк, Илгәре куйдыр Юк, ул менә килеп. теге секс вакытында булгалы бит инде шай, секс белән шөгыльләнер алдыннан барчасын да әзерлисең. Менә мәсәлән, син теге Алиса, куй әле секс өчен бер инде әйбәт җыр. Анда кайда калды гүзәл балачагы. Кайда минем аэропорт? Я, син минем соңгы тукталыш, вот ритм әйбәт. Ансы Илназ бит. Ансы гарип. Монда кремал бу рәт. Нинди татар җырлары астында шөгыльләнергә Була. Ой, була, рәхәт. Беләсең, Әйдәгез минем менә Илгизнең җырларында тукталыйк әле. Илгиз, Әйдәгез, син минем- үзеңнең җырларың астында кайчанда Мин булса шөгыльләндеңме? аларны шул вакытта язам да. Шунда килеп чыгалар. Әйе. Мәсәлән, Ул менә теге загырак булсын өчен. Так, нәрсәдер Әйе. Ул җырның ахыры. Олай анализ ясап калсаң Илгизнең җырларына, иҗатына, чыннан да шундый чакта язылганын аңлайсың. Менә анда теге ярамый үрелә башлаганда кирәкмәгән җиргә. Әйе. Аннар теге әгәр дә инде теге авыр чаклар була, теге бас, Әйе. Бас. Уныттыңмы? Бас- басмаган Юк, чак. беләм. Юк, беләм. Сез турында сөйләшә башлагач уныттыңмы? Минем Нәрсәдер безнең шатырында калтырап торган нәрсә шундыйлар. Шундыйлар кем әйдә? күз яшьләре кипкән, Әйдә, яңа давам. иртә җиткән. Әйе. Әле һаман нәрсәдер көтәм. Җегет инде йоклап киткән, ул һаман көтә. Миңа бер дус малай миңа әйткән иде, ул үзенең кызы белән Ул мондамы ул малай? юк, мәхәббәт белән менә Шөгыльләнгәндә? якын булганда үзенең кызы белән, әйе. Синсезлек дигән җырны тыңлый. Әйдә әле. Машинада синсезлек дигән җырын тыңлый. Без тыңлыйбыз ди. Менә әйе, синсезлектән. Аха үзем дә белмим ди. Синсезлекне. Тинсезлекне. Әйе. Эльмира Калимуллина миңа әйтә, әйдә берәр җыр язабыз синең белән. Әйтәм, ну, әйдә. Ничектер без узак шулай теге сөйләшеп йөрибез инде. Бу кирәк. Хәзер мин уйлыйм, нәрсә? Ничек кирәк? Эльмира Калимуллина ул бик сексуаль хатын. Бая карасаң. Сексуаль артистка, әйме? Минем башыма килде, әйтәм, Эльмира, давай шулай эшлибез. Җыр язабыз. Давай. Эльмира, давай. Язамыз. Кавказ кешесе Әйдә инде Эльмира, әйдә инде. Һәм мин шундай җыр язарга булдым. Һәм без аны бер яздык, менә шундай без аны завуалированно, шундай скрытый смысллар белән шундай җыр яздык. Мәхәббәт турында. Тукайның беренче хәрефләре кебек. Әйе. Бәлки, әйе, без Бар бит шундай җырчылар кемнәргә гомумән алганда теге сексуаль темаларга җырлау бөтенләй килешми. мәсәлән, Зәйнәп апага. Зәйнәп апага, шул Эльмира Калимуллинага килешми. Юк, сексуаль җырларны Мин күз алдыма китерә алмыйм. Юк, бу бит аның фикере, әйе. Менә Ярар, син. Яшәсен ул фикер белән. Әйе. Юк, дөрес әйтә. мәсәлән, Яшәсен без шул фикер белән. Беркемгә кирәк юк. Без дәвам Эльмира- итәбез. Радик белән килешәм, бәлкем килешмәгән. Мәсәлән, беләсеңме кемгә килешә? Олайнага. Лайнага килешә. Менә, җырлау менә. Күптән түгел генә аның Дилә Нигъмәтуллинага килешә. килешә. Менә Алсу соңгы постлар Абулханова. карасагыз. Юк, әйдәгез. Алсу Абулханова килешә. Илсия Вот минем Бадриддинова. краш. Алсу Абулханова. Илсия Бадриддинова. Афай тегез кайда. Ну, хөрмәт итәм. Балачак хыялы. Алсу. Хөрмәт итәм мин аны. Алсу. Хөрмәт. Алсу гафу итегез. Алсу. Үзе чыкты Радик Сексуаль сезне фантазиясы менә. Хөрмәт итә.
Юк, әгәр тукта, менә мәтрүшкәле шәйне булай итсәң, куйсаң, ул теге Шул- алтын яңгыр буламы? Алтын яңгыр, алтын Шуныр яңгыр. ма? Тәрәзәгә шылам. Мен Шәһри Казан кайчандыр чыгарган үзенең статьясына һәм анда берничә пунктка бүленгән ул. Ирләр авыз белән назлаганны яратуларын барыбыз да беләбездер, әйме? Әмма җирәнергә, ояларга, иренергә мөмкинбез. Тик юкка, ирегез андый изгелектән соң күп үтенечләрегезне эшләргә әзер булыр. Шулай ук үзегез дә интим җирегезне авыз белән назлауга каршы килмәгез. Ирен, муен, күкрәк, корсак, әкрен-әкрен үбеп төшүдән эреп китәрсез. Әгәр бу этапны үткәнсез икән, 69 позасын кулланыгыз. Икегез дә бер үк вакытта, Bu татар телендәйме? Валлахи менә вакытта насыйсыз һәм шундый шәп әйбер. Дәртләнә башлады. Туктап, ушакка икегез дә утын атасыз. Мин һәм курка икегез дә башладым. шуннан Мин дөрләп янында ятасыз. утырам. Юнып килгән. Мин ага таба дәвам итәм. Менә карагыз, һәм дүртенчесе, төп кагыйдә уялмагыз. Көндез фәрештә булып бирсәгез дә, төнлә сез ирегез өчен фәхишә булырга тиеш. Һәм көндез дә секс белән шөгыльләнеп булуын унутмагыз. Көндүздә буламы? Көндез дә булыр. Көндез дә булыр. Эшкә китер алдыннан. Эшкә китер Иртән алдыннан. дә була. Иртән дә булыр. Көн сайын була. Иртән иншалла диләр. Фәрештәдән фәхишәгә бер адым була. Юк, ул бит. Әйе. Минемчә, бу әлбәттә ир белән хатын арасындагы шундый уен, бу аларның тормышы. Менә хәтта диндә дә язылган, теләсә нәрсә эшләсәгез була. Ничек телисез, шулай эшләгез. Әйе. Ләкин сөйләшергез, алдан сөйләшергә тиешсез. Ну, Сөйләшмәшә булмый. Әйе. Әйдә булай яшибез, әйдә булай яшибез. Син риза, мин риза. Шикләр булырга тиеш бит инде. Юк, ну Диндә дә кемнеңдер шикләүләр бар. үзенең шикләре бар. Бер шикләү бар инде анда шул башка әйбер. Шикләү. Шикләүләр дә булырга тиеш. Менә син бик әйбәт теманы кузгаттың. Менә ни өчен без татарлар шул ук секс терминнарын үзебезчә алмаштырмыз. Мәсәлән, Әйдә кызык. Әйдә уйлап карыйк. менә Әйдә. кунилингус ничек атарган? Син аны әйт әле. Мин аны әйттем, мин аны Әйдә. шулай ясаган им күңел радиосына, әйме? Алар бик ачуларын Күңел чыгар. радиосы. Юк, күңеллингус. Аңлыйсың? Күңел биреп эшләргә кирәк. Әйе. Күңеллингус. Күңел биреп эшләргә кирәк. Мин алар турында әйткәнем, алар Ну, убери это. Ну ничек инде уберешь аны? Күңеллингус, хатын кыз күңеле бездән башлана. Ну, Менә мәсәлән, бар бит инде хатын кыз иратка. Юк, әйдә тагын бер нинди Мин понятие. әйтәм. Синең бар иде. Силим, менә бер термин, әйме? Әйе. Шул ук кунилингус белән без әйтергә дә авыр. Ничектер таныштык бит инде. телем әйләнми, димәк. Әйтергә телем әйләнде. Ие. Төкер. Менә мәсәлән, әгәр дә хатын кыз иратка үзенең шул ук инде иреннәре белән ләззәтле китерә икән, аны ничек атарга? Син аны әйткәйме? Менә Беләсеңме? шул кызны ничек атарга, әгәр дә ул менә шулай сиңа ләззәт китергә җыена. Әүлия. Фәрештә. Бәлкем суыршык. Без тәгәрәдек җәмәгать. Минемчә күп кенә проблема бу теманы безнең халык әйбәт белмәве, бәлки татар телендә сыйфатлы һәм гомумән порно булмавыдыр. Не, Порнога кадәр туктап, порнога кадәр эротика бар. Эротика да. Эротика һәм соңыннан порнога күчә. Ну, әйе. әйдә градусны әкрен-әкренләп кенә күтәрәбез. Ярый, не дөрес. Эротикадан башлый. Эротикадан бар. Юк, монда карагыз, менә ул бит бар. Әйе. Мәсәлән, Юсуф Зөләйхада ничек анда тасвирлана, Зөләйха Юсуфны ничек тели, әйме? Ул аны бик нык тели. Ул хәтта кулларын кисеп бетерә анда нәрсәгәндә, әйме? Аның һәм теләге бик, ну, мин аны берештә укыганда мин шаккатайм, шуның хәтлен нык теләп тә, Юсуф имеш аңа бирмәгән. Но бу бер яктан гыйбрәтле дә, икенче яктан бик теге дулкынландыра торган, миңа яшь баш миенә дулкынландыра торган әдәбият иде, әдәбият әйбер. Хәтта дулкынланмай. Һәм тагын бар шундый мәсәлә спектакльләрдә була иде, теге ни Кәти-кәти. имшәгеңә җиннәр Җиннәр ялаган, Кычкырырга кирәк. Аяулы кызым эшкримен. Бу да бит үзенә бер күрә теге сексуаль подтекст. Ул бит яхшы бел. Бу домогательство. Яхшы бетми бит. Әйе. Яхшы бетми. Харис мин, татарча Харис. Харисмин. Харис мин була ул, әйе. Анысы тасвирлана, килешәме? Ну, минемчә ул безнең әдәбиятта да бар, җырларда да бар. Аны Юк, мин теге видео форматта да мин бер ничек теге. видео форматта. Менә без анысы күбрәк Менә калса кирәк Миңа да еган. ошый. Ләкин мин ничектер, ни өчендер уйлыйм,
шәхсән мин оялырмын дип уйлыйм. Нигәдер. Менә мин хәзер үземнең ничектер миңа оят кебек. Үзе безнең милләт өчен. Әй, милләт өчен түгел, үзем өчен. Мин теге әти белән әнигә карап торган кебек, беләсеңме? Или анда апаң белән Әнәсе җизнәң. синең әтиң белән әнең шуның белән шул Юк. индустрияга кереп киткәнсең. Юк, мин Юк, әйтәсем монда килә. Моны күрсәләр ди ул. Мин мине күрсәләр. Ничектер мин үземне аларның шәхси тормышына керәм кебек, хәтта ул эротика булса или порно булса. Менә сыйфатлы эротика ул. Сыйфатлы эротика. Сыйфатлы Ул бит горурлык та тудырырга мөмкин. Мәсәлән, анда синең видео чыкты. Татарин жарит испанку дип анда бер ничек теге. А, Син бит Ярар, горурланасың. мин хәзер бүтән уенны уйный башлыйм. Рыжий татарин. Менә шулай итеп, менә шулай. Рыжий татарин. В Болгарии. Глазу испанку. Мучача, мучача, мучача. Не, мунчада. Мунчача. Да. Юл бит нидер горурлык та Мин аятыр. Мин моңа каршы килә алам, менә моның белән. Хәзер. Андый видео битен Ринат Рахматуллин булды уже. Ләкин беркем дә горурлык Менә Анда килешкән инде. шуны да әйтә алам, менә мин андый видеоларны нигәдер карамыйм. Мин ишетәм аларны кайдыр, но мин карамыйм, чөнки миңа икенче көн аның белән күрешергә кирәк. Мин аның белән уялырмын дип уйлыйм. Ну, мәсәлән, Бу аның алдында түгел, бу минем алдымда, минем Сиңа оят булачак. Әйе. Әни күрешергә кирәк син ул кеше белән. без Юк инде. без Сәхнә артында сыйфатлы күрешәсең. эротика Ул бит сәхнә кешесе булмаска да мөмкин. Сыйфатлы эротика дигәндә, мәсәлән, син дөрес әйттең, Ринат Рахматуллин әйме? Беренче татар порно Һәм актеры. юк, беренчесе булман аның Мунир Рахмаев иде. Ha. Ни дисәгез дә, Дзюбаның укытучысы. Дзюбаның укытучысы иде ул. игезәкләр, кем Алина белән, кем Исемнәрен белмим. Рәйнәме? Алина белән Рәйнинә. Мен. Но Алинасым битәсе истә калды. кыскасы минем шуны әйтәсем килә. Кыз. Кыскасы. Бу контекстта кыскасы дигән сүз бүтәнчә яңгырый. Кыскасы. Икизәкнең кыскасы. Озыны. Менә Озын сүзнең кыскасы. кай чакта менә мине, әйме шәхсән мине, менә бөтенләй берне алып салсалар, миңа кызык түгел була башлый. Мәсәлән, шул ук, белмим, кинода, мәсәлән, әйме, менә миңа күрсәтсәләр, миңа кызык түгел. Ә менә завуалированно, менә, әзрәк кенә пәрдәне ачып бетермичә генә, мәсәлән, әйе бирмим, мәсәлән, аның күлмәге шундый. Менә шәп-шәрә чыгып баста, менә монда хәзер минем алдымда хатын. Мин шок катышакмын, мин аны не сразу пойму. Шаблон дияшәксең. Әйе. Кит моннан фахиша дияшәк. Алайса мин сәүзем җырлар. Мин андый түгел. Әгәр Ә шидәтле менә күлмәктән чыкса шундаймы? Пеньюар. Пеньюар. юк, пеньюар ук түгел. Ә менә аның Шикәр. күлмәге матур булса, Әйе. һәм ул миңа карамыйча гына яшәп үтеп китсә, Әйе. әзрәк кенә шүгәрәп нәрсәләр алса, Һәм үзеннән мыгырдый булай. Бу дөньяга һәр бала гылып ки, минем җырымда. Всё. Менә минем уже фантазия башлана. Миңа урын калган Фантазия. фантазия. Башлыйсың, или фотон Син иҗат кешесе бит. Хатын кызга иде менә. Килешәм, Гомумән дөрестән дә. образга. Безгә татарларга хәзер теге порно индустриягә керергә соң. Чөнки Анда инде бөтенесе дә төшерәсе видеоларны төшерделәр. Менә мин кабызам да инде бер күрсәң чыгу. Мин мәсәлән кайттым дейме. Орган кеше эшләп кенә 8-дән 8-гә хәле мәсәлән. Минем мәсәлән фатоным юк ди. Кайттым. Телевизор Мәсәлән, ничек инде мәсәлән? Таптым шул сайтны. Ничек инде мәсәлән? Шулай юк бит. Порно 365. Шул сайтны таптым мәсәлән. Кердем. Слайдларны белә кара. Һәм шуннан соң ни? Анда бит инде төшерелгән бар. Анда категориялары билгеле. Анда сиңа аермасы бармы? Менә безнеке Фәриде, молодец. Ой, күрәлешли. Әтисем беләм, әтисем беләм. Дигән кызны. Юк, татарлар әзер Әзер инде. аермасы Бөтенесе бар. бар. Татарларның нәрсә башкача манда. Кыскасы дөрес әйтә. Юк, Дөрес әйтә. категориялар. Аңладым. Юк, хәзер. Юк, менә Яңа татар категориялары булса. Татар категориялары булса, мәсәлән, анда группа бушка анда мәсәлән, Сабантуй булсын анда. Теге Мулат башка кызлар. Бәрәңгегә кайттылар. Бәрәңгүтергә кайттылар. Мунчадан соң. Пешәнгә кадәр, пешәннән соң. Һәр кеше һәр милләт үзенең ни белән шөгыльләнсен дисең дәйме? Безнең өчен татарлар өчен инде күптән американнар, анда поляклар төшереп бетерәләр. Шул теге пычрак эшне, шакшы эшне эшләгәннәр. Эшләсеннәр. Кем тели корый, кем теләми, ну әнә иләнә. Намында нинди разница? Без барбер чит ил кешеләреннән әллә нәрсә белән аерылмыйбыз. Рәдиф әйтмешли. Нишләп аны именно татарча булырга тиеш? Менә мин
Yok, ol jelbit eşek, ihtibarın jelbit eşek. Mesela Татарча булырга тиеш дими. Jiren Tatar emi? Jiren Tatar, kara şaşlı İspan kırbara. Kimlerini jelebtешек? Татарларны ма? Tatarların, Шет ил кишилерин? Tatarlarda başkaklarına Мен міне біз бітінде үйрендік шулық шетел мультфильмларын, орыс мультфильмларын татарша тәржіме еттерге киноларын. Шулай Озвучка ясарға. татар порноларын Озвучка. озвучка ясарға, анда һәм озағында енді қыз әйтті, әтиге генә әйтмәйін. Юк, туй белән бетергә мөмкин. Никах белән бетергә мөмкин. Әтиені белән таныштырып. Ул шулай дип аталады, зөфәфтүне дип. Җәмәгать, әйдәгез әле без. Әйдәгез, Бераз укып менә тукталып алыйк әле менә, мәсәлән, Идел журналы. Мен белесезме, шу- Интеллект дигән Идел журналы. Менә монда алар сентябрьдән бирле секс турында яза башладылар. Нишләп? Уку елы башланды. Юк, сентябрь. Шо гуглит татар Секс- кызын беләсезме? Секс өчен сентябрь бик уңайсыз вакыт. Нишләп? Ул витаминны Бер организм. яктан карасаң, икенче яктан карасаң, балалар мәктәпкә китә. Ие. Алар мәктәптә булганда? Монда балалар тур. Аха. Ә мәктәптә Махсус төшәме фотография. Карагыз әле, алар әле менә сентябрьнең 23-ннән, 23-нче елдан бирле менә секс турында яза башладылар. Бу нәрсә турында сөйли? Белмим нәрсә турында сөйли. Ялгышмасам, бу рус телендә генә Монысы чыга. рус телендәгесе. Юк, татар телендә юк. Юк. Менә Пока уялалар менә. кемгә нәрсә җитми шул секс турында С язың. хәрефен күрәсезме сез? Әйе. Кайда? Вот кишечник. Ой, бүлде. Мишәләр әйтәсе, әтсәкләр бит бу. Шунда кадәр. Шунда кадәр. Юк, дөрестән дә мин уйлаган идем, әгәр дә Идел журналында, секс турында нәрсәдер чыга икән, анда ниндидер башка, белмим, менә монда Эльмира Нәгыймова бастырга тиеш. Бу синең хыялларың. Әйе. Юк. Ул Кемнең хыяллары? Юк, инде менә монда- Фәриш булса, ул шулай дип ясар иде. Нәрсә бу? Бу Бу Идел дип Идел язылган. дип язылган. Бу бит Монда надувной. секс, бу бүтән Бу бит журнал секс турында надувной түгел. хәрефләр, надувной хәрефләр. Укаем. История молодых казанцев про первый раз с комментариями психологам. Мы решили ввести новую рубрику и сразу начать ее с горяченьких анонимных историй молодых казанцев об их первом сексуальном опыте. Почему именно с этого? Во-первых, чтобы громко заявить, что с нами можно обсуждать самое откровенное. Мы не стесняемся говорить о сексе и считаем, что табуированность в этой теме может вредить. Что я знаю точно, Башлап Жибере, Камила Гениатульна, семейный и аналитический психолог. Ә юк кылганда ишәкләр төшмәгән, И что я знаю точно, при первом половом акте и боль, и кровь – это нормально, как и их отсутствие. И по поводу удовольствия от полового акта секрет в самом процессе узнавания и понимания, что нравится, а что нет. Кызыкмы? Менә Юк. аны яшәргә дә кирәк. Ул кызык. Шун барлык иш. Укымасаң. Честно говоря, первый половой акт и стеснение – это практически синонимы. Мы не рождаемся с сознанием, что делать во время секса. А фильмы часто полны идеализации, которые очень далеко от реальности. Ну, конечно. Вот. Мында процесс турында сөйләгән. Процесс турында, почти процесс турында инде. Аның турында сөйлисе килми. Әзгә сөйләргә була. Секс турында статьялар, әйме? Күп бит инде алар уголовный кодекста да. Мәкаләләр чыга башлый. Мәкаләләр чыга башлый. Менә мәсәле 138 статья. Мәкаләләр. Да, изнасилование крупного размера скота с особой жестокостью. Иделнең татарчасында да хәзер, татар журналында да секс турында мәкаләләр чыга башлаячак. Рәмзия Фәрәева. Анда, кстати, хатын-кызлар гына эшли. Демәк, бу бер яктан гына Юк, нәрсәгә бер яктан шулай карашлы. Әйе. Мин Идел журналын күз алдыма китерәм бит инде. Монда шәлкем чыккан шигъри шәлкем Фәнил Гыйлаҗиның. Без татар милләте үлмибез, әле яшибез һәм без исән, җил исә. Һәм икенче битне ала ачасың да. Минем беренче тапкыр ул Авыртмады. Юк, алай түгел. Белә, кем дидең, Фәниз Гыйлаҗи дидең? Ну, мин инде болай. Давамы икенче биттә үзе яза ул. Үзенеке. Без бер качан да үлмәячәкбез, чөнки давамы киләсе биттә. Әйе. Секс. Ну, аңлашыла инде. Ни өчен Просто үлмәм? теге ике бит ябышкан. Шулык Идел журналында әгәр дә хатын-кызлар гына эшли дисең бит инде. Димәк, Кемгә нәрсә җитми? бер яктан гына позиция күрсәтә. Шул мәсәлән без мәкаләне укый башладык, анда менә минем өчен беренче тапкыр ул бик авыр булды, авырту кичердем. Менә мин мәсәлән авырту кичермәдем. Юк, ир буларак. Нишләп анда шул теге ир-атлардан сорамаганнар, ничеган беренче тапкыр бәлкем аның да йөрәге әрнегәндер. Минем шуны әйтәсем килә. Менә анда бер кеше әйтте, нәбы Идел журналында. Кеше заты ул сексны аңлап үсми. Ул менә белми ничек, кая ничек. Әгәр дә аны тәрбияләмәсәң, менә кешене инде, яшь чактан аңа әйтмәсәң, аңлап калмаса, алар берсе-берсенә ничек икән
аңламаячаклар. На гетном уровне бит ул. Юк, бу вот именно что бу галимнәр белән ашыкланган әйбер. Давам ит. Халинерсин тамыр. Юк, Давам ит. мин кашыкка тотылган шуңа күрә. Юк, галимнәр аны Тамашачылар теге белән возбуждать бергә итеп бастырак. Галимнәр. Ни, әмма хайваннарда ул табигый рәвештә, Инстинкт аларның рәвештә. инстинкт рәвешендә бар. Инстинкт. Ә кешеләрдә юк. Иратта да бар. Әгәр дә Хатын кызда да бар. юк, син аны бардыр, нәрсә аңламыйсың, нәрсә кая булырга тиеш икәнен аңламыйсың. Өйрәнәсең инде тормыш үз Аның өйрәтә. эксперимент куйга кирәктер дип уйлыйм. Ну, бәлки хайваннардан күреп аңлап буладыр, мин белмим. Но шунысы бар. Это весна, Маугли да бар. Эй, ну минемчә хотя бы методом тыка уже ничектер аңлап була. Төрткәләү. Шуңа күрә минемчә, менә мин уйлыйм, әгәр дә кеше халкы менә бүгенгә хәтта китеп киткән икән, димәк барыбер ниндидер бер теге тәрбияви рәвештә аның бер нәрсәсе бар. Методичка кирәк, методичка. Методичка ук түгел, бәлки ул һавада ашып йөридер. Ю, менә Юк, барыбер бит инде. Юк, килешә. Методичка бар. Әзрәк кенә үскән, Татар теле. әзрәк кенә Телендә үскән методичка кешеләр- ничек секс белән шөгыльләнергә? Беләсеңме, аны шул дип язсаң, хәзер сине менә нитеп аташак. Эт итеп. Все, эт булачак. Дәшек ул бит теге физиологияктан, мәсәлән, менә ират кеше, менә хатын кыз кеше, менә шулай мөмкин, менә булай мөмкин. Бу мәсьәләгә арттан карасаң була, алдан карасаң була. Теге үзең карасаң. Ират табу. Ярамый. ул менә бит шулай ялгыз әйтсәләр әйбәт булыр ул. Әйе, менә шулай булырга. Никахтансың дип әйтсәләр. Ират белән Ират, шли вон отсюда. Аны ничектер теге матур иттереп, әгәр дә бер яктан фәнни яктан язсаң, икенче яктан шул безнең гырыф гадәтләрне әзрәк тиз генә булса да теге мораль истәп җибәрсәң, миңа калса менә Теге. Монда беләсең нәрсә Нишләп аны бар? менә беркем язмады бит аны. Беркем язмады. Рабит абый да язмады. Беркем Юк, язмады. язмадым. Менә Ялган шулай. мин бер кинода караган идем, анда имеш теге мөселман теге дөньясы инде 10-нче гасырлар егет белән кыз өйләнешәләр һәм шунда теге кызга апалары, зур апалары, аңлата ничек. Менә әгәр дә ул армаса, син арсаң, әйтергә тиеш түгелсең менә шулар инде. Һәм егеткә дә аңлаталар менә шулай. Хәзер бу институт юк бит. Менә апалар институты аңлата тора. Апалар, Алар егеткә киресенчә бурдылар. Алар Ярамый. егеткә абыйлары Аларны теге формировать һәр теге дядялары ниләре аңлата. Менә син әгәр дә теге хатын кызга ләззәт булмаса, туктарга тиеш түгелсең дигән кебек менә шундый бер һәм ничек ул була. Бу инде институт дигән кебек инде. Теге Киев мунчасы, анда келеткә я булар. Менә Ул әйбер бәлки. юк бит инде хәзер. Кияү мунчасы кияүгә чыкканчы була инде ул хәзер. Кияү мунчасы бетте. Өйләнгәнче. Өйләнү бу хәзер. Юк инде барыбер теге аннар бит инде күпмедер яшәргә тиешләр алар баштан Кирен ягында, Киев ягында. Һәм башкасы. Менә без моңа барып җиткәнбез икән, әйме. Теге татар телендә андый контент кирәкме соң дигән. Бәт. Мин Мин һаман уйнап ихтыяҗ торам бармы сезнең белән. соң? Ну, рус телендә бар. Рус телендә бар, Biz әйе. kimden kimsin? Anlıyorsunuz mu? Bizden bir neyimiz. Ким дип хәзер бөтенесе 9нчы каттан сикерсә, син дә Yok, Sular bilen kuşağı sekiresi Biraz ona başka etsem. Ne, юк, минем һәр вакытта шуны әйтәс килгән иде. Dürüst aytыңыз, siz baştan ne, terbiye kırtırga tegişmiz. Әйе. Dürüst terbiye. Hem onu hatan kızlarga da kubisинче hatan kızlar bizni erliler. Һәм алар безне бозалар. Тәрбиясез булган өчен. Тәрбиясез нәрсә куясыз инде. Нәрсә инде. Нәрсә урыша башлагач та. Хәтта менә бу безнең Менә бу темага да ябырылачаклар. Әйе. Менә Иманым Камил дип әйтәм. Алдан ук әйдәгез теге видео Гафу үтенмәгез уллар. водолазкалар. Мин әзерләп куйган. Көр водолазка. Мин әйтермен, мин дөрес ишеккә кермәдем дип әйтәчәкмен. Дөрес тишеккә. Дөрес. Ләкин барысына да дөрес җавап бирдем. Я не в ту дверь зашел. Әгәр дә кемнедер рәнҗеткән булсабыз, бәлкем теге дөрес аңламас. Кемнеңдер күңеленә тигән булса, Бәлкем без тәҗрибәсез дә әле. Хәтта тәҗрибәле бит инде. Юк инде илгиз безнең белән. Ой. Әйе. Әйтеп тора әле теге фикереңне. Менә син башта. юк, кирәк дигәннән, кирәк дигәннән, кирәкме ул безнең халыкка дигәннән. Юк, Чөнки калса кирәк түгел. теге Альмира апаның сүзенә тагын кайтып карасак, шуннан да безнең халкыбыз аның турында бер кайчан бик кат уйламаган бит инде. Уйлавын уйламаган, Уйланырга вакыт. шөгыльләнгән. Шөгыльләнгән. Җаен тапкан, үзләре белгәннәр, менә илгиз әйтмешә, кандыр, ничектер. Моның турында хәзер Йөргәннәр теге бит сүз шулай. куертып, аңлатып бу безнең милләт өчен, халык өчен андый мөһим мәсьәләләрдән түгелдер ул. Методичка кирәк дип уйлыйм. Монда бит әле теге Гигиена полов дигән Мин просто язам аны, ничек менә сатырган икән ул әйтәм. Мәсәлән, авылларда элек 12 шәһәр бала, 10 шәһәр бала. әйе булган бит. Бу нәрсәне дигән? Тупырдашып үскәннәр. Мәхәббәтләре каты булган. Бик каты булган. Әйе. Бәк каты. Аптекаларны чаршлаган.
Уақытта алар Булмаган. Авылларда инде. Бар кайталы. Изде- Номер 2. Буш вакыт бар. Әлегә сыерлар безнең уҗымда, бәлкем Өлгөрөбез. Шәл өстәле. менә ничек татарлар, менә ярар, татар, менә мин татар егете, татар кызы белән һәр аралаша башласам, ничек миңа матур иттереп, аңа менә теге ишарә ясарга кирәк, менә әйдә, бәлкем без синең белән, синең тәлеңә бер ике. Менә ничек тә Кешеләр утырды әле. менә ничегрәк аңлатырга кирәк, ниндирәк намеклар, әйдә, уйлап карыйк әле. Менә шуңа күрә методик кирәк та инде. Мәхәббәт иң беренче. Ну, Мәхәббәт мәхәббәт белән секс ерак түгел барыбер. Менә беләсеңме, Мәхәббәт, яшь мәхәббәт чакта инде. шулын хәтле башка бәрә беләсеңме, син шумасың шул хискә һәм яшь без сексны теләү белән мәхәббәтне бутап, менә китәбез каядыр, кемдер өйрәнә иртә, кемдер нәрсә, кемдер сексны аерып, мәхәббәтне аерып, каядыр чит илгә йөреп үзе, ну, яратып йөри. Кемдер Менә өйрәнеп шуннан секс гиган кайрана бара. әйе. Менә минемчә кайчакта без бутыйбыз секс белән мәхәббәт дигән төшенчәне. Кайчакта просто секс кирәк. Мәхәббәтсез. Жанры. Яра, Илгиз үзенең фикерен әйтте. Юк. Юк, менә Теләген бар җиткерде бит андый сезгә. теләк. Или юкмы сездә андый? Бар. Рәхмәт. Мин синең якын. Менә әгәрдә ниндидер бу өлкәдә тәрбияви мәгънә салырга теләсәк без, тәрбияви. Монда инде синең мәхәббәтсез сексың булырга тиеш түгел дигән орлык салсаң балаларга, барыбер ничектер дөресрәк булыр. Юк, һәрбер кеше үзе сайлый инде, кемдер мәхәббәт белән шөгыльләнә, кемдер Кемдер шөгыльләнә генә. шөгыльләнә генә мәхәббәтсез. Ул бит теге секс һәр вакытта да мәхәббәтнең күрсәткече түгел. Шуңа күрә Менә теге шундый бар бер- ихтыяҗ дигән нәрсә, мәсәлән, анда ират шул авылда мәсәлән яшәп ята, анда авылда Вариантлар күп түгел. иратлар күп түгел, яртысы исерек эчеп инде бөтенләй үзенең теге көчен югалткан дигәндәй. Дәрәҗәсен. Әйе, анарга шешә булсаң, ниде, берсе секс та кирәк түгел, шул секс белән араканың бер инде ул. Хатын кыз менә йөри инде ул, менә авылда ират юк нормальный. Менә хатын кызлар нишләргә? Нинди дә булса теге Җирәк фундаменталь җиһазларны проблемаларны күтәрә башлады. җиһазларны кулга төшерергәме? Ул да бит инде дөрес түгел. Аны аңлатып буламыз, хатып булган. Бөтен кешедә Бер яктан дөрес түгел. нәрсәдер. Бер яктан дөрес түгел, икенче яктан ул шума. Шундыйрак чыкты. Алар үзләре беләләр инде эшләгән. Бу инде аларның сексуаль фантазияләре. Юк, менә мәсәлән без бик борынгыга кайтсак, ни өчен кайдан бу барлыкка килгән мәсәлән. Нәрсә сексме? Әйе, ул Шул бит инде әле ул бит хәтле инде барыбер теге Адам белән Хава, Адам Ева булганнар. Алар бит инде ничектер тыныч кына анда 40 бала тапканнар. Бит анда ниндидер теге аларның методичкалары да булмаган. Аларның бер нәрсәләр дә булмаган, ничектер Монда тапкандар. барысы да. Әйе. Димәк, Ул бит кешедә Ул бит инде күңелдә программа бар инде. аларда ниндидер программа булган, аннан Инстинкт. Аннан дәвам иткәннәр, аннан менә бу кабил-хабилләр, алар аерылганнар, ике кавым булып яши Менә. башлаганнар. Аннары бер кавым икенчесенә барып Менә кунакка йөри башлаганнар. Шуннан бит инде ул әкрен генә бозыклык башланып китә. әйе. Аңа хәтле бит әле теге никахтан тыш ниндидер мөнәсәбәтләр булган дигән сүз килми, менә шуннан гына барлыкка килә бит ул менә бу әйберләр. Монда күбрәк методичка, син кырыйга тайпыла башлаган мәлдә бик үк төпкә төшмәс өчен кирәк кебек мәсәлән. Менә үзең әйттең, кирәк ул барыбер. Юк, менә мәсәлән, әгәр син дөрес яшәргә тырышасың икән, Әйе. син инде монда сиңа методичка кирәк түгел. Син монда баранда инде барыбер үзеңнең методичкаларың, Әйе. үзеңнең уйларың, фикерләрең, инстинктларың, инде син инде теге табигать законнарын, дини нормаларны буза башлыйсың икән, менә монысы инде син каядыр төшеп киттең. Ләкин әле җәмгыять ул сиңа рөхсәт итә бу әйберләрне. Монда әзрәк хыянат итеп йөрисең, син нормально, син күп кеше шулай эшли, син гражданин тегеләй була. Менә мондай очракта сиңа инде сакланырга кирәк, тегесе итәргә кирәк, булай итәргә кирәк, не полиция. Вот, менә монда инде бер дәрәҗә име? Менә монда сиңа методичка кирәк. Әйме? Тегесендә югары дәрәҗәдә методичка кирәк түгел, менә монда сиңа инде методичка кирәк. Инде аннары гомумән син җәмгыять ниеннән дә гомумән теге афишкировать итеп бер нәрсәне инде кеше хурлыгына калып йөрисең икән, менә монда сиңа бер нәрсә кубаша буламый. Мин инде әйтмәкче идем, методичка кирәк түгел, әгәр син менә бу катламда булсаң. Мин моны токтым һәм мин моны сокладым. 4 ел элек төшереп алган идем моны. Скриншот дип әйме. Гүлназ Сафаровадан сорыйлар. Назовите 5 секретов счастливой семейной жизни. Это не секреты, это очевидные пункты дип әйтә ул. Беренче урында надежность, икенче урында честность, өченче урында чувство юмора, өченче урында компромисс һәм бишенче урында секс. Аунап ятанда. Бәдер менә. 5-нче урын. Юк, бәлки Нигә 5нче урында гына?
Bir керісінше бұларға Керісінше. Yok aytaylar bit Yok, tigi sen başta білекелерін тесің, хам шул барысы да сексқа кетіп düşer. Мұнда бит керісінше бұл 5-ші орынға қойды олар. Әмінім неше ол? Yok Yok, ondan güzel. 5 Her bir- неотъемлемых ол яғни обязательно база. База. На 5 столпах. Әгер де мына секс бірінші орында тұрса, бұл бәрібір бірінші орынға көрсетемін. Ол эгер де әйткән булса, беренче урында секс дигән булса, үз-үзенә карата теге, ана ул бит инде барыбер кеше арасында йөри торган кеше. Апалар, абыйлар, аннар, кара әле, Гөлнас монда, гаиләнең төбендә секс ди. Yok, mında Birinci biləsіңmi? orunda da- Demek birincisi bulmasa, ikincisi bulmasa, üçüncüsü bulmasa, dördüncüsü bulmasa, beşincisi Bulmay. Menimçe Әле бит Anlayayım, anladım birlersiz, seni. Anladım seni. olay birlersiz seksқа қатлы Әле бит тренингларда шундай бер бар. Мәсәлән, син анда әйтәләр, яз иң теге үзеңнең максатларыңның иң мөһимнәрен. Һәм син яза башлыйсың анда 1-2 эш, һәм син әйтәләр анда беренче эшсен алып ат. Бұл Бу синең эшең түгел, бу синең эшең Мен түгел. Гүлназдан аңладым, бұл яшіріндегі текст белән жазылған, дұрысын әйткәндә, аның секс бірінші орында. Уялып язған оған. Шулайдыр. Әйе. Бәлкем әйләндерергә кирәктер. Мен Әйләндерергә кирәк кирәк. әле, орттан алып. Менә, әйдәгез менә, киттек менә. Әйләндерергә. Менә мәсәлән, бірінші орында секс, Әйе. икенче орында компромисс, Yeah. өченче орында чувство юмора, честность и надежность. Менә! Менә! Күрдегезме? Әйе. Туры килә. Димәк ул Әйләндергән. Ну Гүлназ, ну Сафарова, ну яшырып куйдың син, ну молодец. Афәрин. Юк, миңа калса бар, миндә булса методичка ясарга кирәк. Менә башта юк дигәнең син. Әйе, саган. Кирәк. Абыйны тыңладым да. Дәлиләгәч, Әйе. Мин кирәк демәдем. Алдан ук әйтеп, син кирәк дидең. Динни тәрбия белән, аңлыйсыңмы ул аны? тәрбия бу. Матур шундый. Ну ярар, мен қазір барыбыр әйтәм. Әйтәм, чират буенча Бүтін генә кешедә, әйт, бүтін кешедә дини түгел, һәм күп кенә кешегә ул дини тәрбия аңа берәр түгел. Шуңа күрә моны теге дини якка гына борып куйсаң, теге динле кешеләр генә аны кабул итәргә мөмкин. Бәлки Yo, мин дини генә димим. Аңлыйм. Бәлки бардыр ниндидер бер чынап тор теге психологлар, ученыйлар, теге галимнәр, алар бер төрле матур итеп. Мәсәлән, без барыбыз да беләбез, уңга сулга теләсәң шашып йөрсәң, синең ширдә табасың, нәрсәдә аерылышасың, нәрсә, әйе. Синең теге тормышың, моны инде безнең культурабыз, ничә гасырлар буенча килгән культурабыз инде моны белә, шуңа күрә ярамый. Моны кешегә әйтсәң, ярамый. Игездән кеш шул сүзне. Моны кешегә просто ярамый дисәң, ул аны аңламый да. Син аңа чынлап торып әйтсәң, менә кара, Монысы шулай. менә күрше Фәрит. авылдагы абыең шулай теге харап булды, хәзер эчеп йөри, беркем юк, нәрсә. Менә теге тәҗрибә белән ул барыбер кирәк, һәм ул безнең нибездә сакланып калган. Минемчә, бәлки шулай итеп аны бер төрле матур итеп кешегә улык әле яшьләргә түгел, улык кешегә дә кайберсезләренә кирәк андый методичка, минемчә. Әйе. Мин баштан ук әйттем кирәк дип. Әйе. Ярый, өлкән кешеләрне тыңлап баштан, аннары. Мин әйттем өчен мин килешәм Розалиной белән. Юк, бәлкем теге методичка буенча гына түгел. Әдәп булырга тиеш, шул нидә. Методичка буенча гына түгел, гомумән менә нинди фикер. Мәсәлән, шул социаль челтәрләрдә һәм инде төрле масса күләм матбугат чараларында татарча секс турында язу. Миңа калса бер яктан ноу-хау рәвешендә теге өлкәнрәк кешеләргә, консерватив рухтагы кешеләргә туры килеп бетмәс. Әмма дә ләкин заман кешеләренә менә татарча җиткерү, чөнки тел дә күчә, мәгълүмат та күчә һәм без инде ниндидер башка мәйданчыкларны эзләмибез. Каядыр, рус телендә тегендә язылган мәкалә бар иде. Син кирип китәсең, аннары бетте китте. Ә монда үзебезчә татарча. Татар халкын әзерләргә кирәк аны. Бераз гына әкрен генә Кеше үзе сайлый. Укырганмы миңа, укымаскамы? Әби бабайга әгәр дә кызык түгел икән секс турында татарча язылган, укымый инде аны. Яшь кеше мәсәлән, мин укыр идем. Без укыйбыз да аны. Шунсын гына укыйбыз да инде. Как раз таки. Безгә аны. Юк, мин картайгач бәлкем шулай әйтермен. Юк инде нинди секс инде. Нәрсә аның турында сөйләшергә. Әгәр дә тормышыңда бар икән, ул биткән инде. сөйләшәсең. Юк икән, аның турында сөйләшмичә. Ә вот менә акыл өйрәтергә секс буенча менә анысы миңа калса теге артык кирәк нәрсә түгел. Шикләрдән генә чыкмаска кирәк. Әйе. Яшәргә кирәк. Бар бит Россия законнары. Яшәргә, икән яшәргә. Бар дини законнар. Менә шуның арасында сексны кыстырасың да инде. Шул ике баган арасында. Ничек кыстырасың аны? Кыстыру. Шунда кеттең генә клип әйттең инде. Менә шундый нәтиҗә мине. Киләсе тапшыруда без сүгенүләр турында сөйләшербез. Да